Су анасы Шүрәле татарча крокодил Гена татарлар иң еш сорап укый торган китаплар исемлегенә кергән. Узган ел Татарстан китап нәшрияты көн саен бер китап бастырып чыгара. Сатылган әсәрләрнең 70% балалар өчен язылган була. Китапны яраттырыр өчен тагын нинди алымнарга бармакчылар? Алдагы репортажда. Бу безнең яңа проект. Бу әле ике төрле китабыбыз. Аудио язмалы төймәле китап чит илләрдә бик популяр. 2012 елда чыгарылган җырлы әлифба сатылып беткән инде, тиздән яңасы булачак. Балага татар теле ничек яңгыравын өйрәтәсең килә икән, менә шушы китап бу иң беренче ярдәмче. Иң күп соралучы китаплар исемлегендә хәзер Су анасы Шүрәле һәм татарчага тәрҗемә ителгән крокодил Гена. Узган ел сатылган китапларның 70% балаларныкы. Бала әдәбиятын байыту, үстерү, ул инде бүгенге безнең язучылар өлешенә дә туры килгән бер фаал вазифа. Менә куллама рецепты мәсәлән, мен кулламаны инде аны күп кеше пешерми дә торгандыр хәзер. Татар халык ашлары милләттәшләребез еш сораучы өчлектә. Әлеге басма русча 2019 елда татарчасы дөнья күрәчәк. Сораулар күп. Татар кухнясы белән кызыксынучылар бик күп. Бу китапның отышлылыгы нәрсәдә? Без монда күрсәтәбез ризыкны әзерләү процессында. Үзләре исән булмасалар да яңа әсәрләре чыгып торучы авторлар да шактый популяр. Мәсәлән, Миргазиян Юнысның Кыпчак кызы романы өстендә эш 10 еллап алып барыла, әмма әлеге китап быел гына дөнья күрә. Шулай Хисам Камаловның Кәһәр романы да уникаль, чөнки аның кулъязмасын балалары Татарстан китап нәшриятына үзләре алып килә. Әлеге әсәр Бөек Ватан сугышына карашны тамырдан үзгәртә. Халыкны китапка якынайту өчен яңа алымнарга баралар. Бу велорикша дигән әйбердә әдәби марафон үткәрдек. Без һәр вакытта да яңа алымнарга ачык, аларны өйрәнәбез һәм алардан файдаланырга тырышабыз. Быел Татарстан китап нәшрияты Мәскәүдәге халыкара ярминкәгә җыена. Алып барылган 1700 китапның берсе дә игътибарсыз калмый икән. Айгөл Бәдретдинова, Мирзалишев, Яңа гасыр каналы.